Сәхия һәм Нәдип Рафиковлар икесе дә сугыш чоры балалары. Нәдип абый 1931 елда, Сәхия апа 1935 елда дөньяга килгәннәр. Ул чор балаларының кебек үк аларның да балачаклары ачлык һәм сугыш чорының авыр елларына туры килгән. Аларның очрашу, кавышу тарихлары да үзенчәлекле. Ике яшь парны бер-берсенә димлиләр. Ул вакытлардагы милли йолаларыбызның берседер ул. Теге одаклап йөрү булмады инде, сырада тиргенә дигәндә шулай сөйләшеп киттеләр дә, безне күрсәтеп инде, димнән шулай бит инде. Сөйләштереп карадылар да, бит шунда ризалаштык та инде. Шуннан одакта торылмады инде. Шул декабрьдә сөйләштеләр, декабрьдә килдек инде. Нәдип абый да үзенең бик тиз арада сайлаган тормыш юлдашыннан гомере буе канәгать булып яши. Ул чорларда колхозларда машиналары бик сирәк, шуңа күрә дә трактор белән кайларга гына барырга туры килми аңа. Сәхия апа колхозда төрле авыр эшләрдә хезмәт куя. Эштә дигән шикелле. Анда юк бар турда уйлау искә дә кермәде ул. Менә кайтып та кермәдем бит. Ул кайтып та кермәде өйгә. Эштә дә. Беларуста эшләдем мин. Калмады, Илеш районы калмады. Оренбург калмады, Карабастан. Җирләр инде, эштә инде. Сәхия һәм Нәдип Рафиковлар бик матур гомер итәләр. Әле бүген дә бер-берсен аңлап, хөрмәт итеп һәм яратып яшиләр. Нәдип абый яшь чактагыча бүген дә йомшак күңелле, аз сүзле. Бик кыят. Ходаем ясатты, әбием тәрбияләде. Алай Аллага шөкер инде, мин аның белән бергә яшәвемнән канәгать. Миңа алай кул күтәргәне булмады инде. Аның ише нигел уйлаганда юк. Тавышламадык, талашмадык да берничек тә. Ул талаштан яшәп булыр микән? Шыкырыштан. Әти-әни йортның тоткасы булса, балалар әлеге йортның көзгесе. Тотка ялыш кына сынса, көзге аз гына шатнап китсә дә, гаилә бөтенлеге тулы була алмый. Шуңа күрә дә аларның һәр вакыт төзек, бөтен булуы мөһим. Сәхия һәм Нәдип Рафиковлар 3 балага гомер бүләк иттеләр. 2 кыз һәм уллары бүген үзләре әти-әни һәм әби-бабай инде. Эш сөйсәң тырыш булырга үндәделәр инде. Шул бергә мотор тату яшәсәң, аларда үрнәк алып. Etke bilen enkeyde min zorlanmayım, onlar mine bik eybet buldular. Onlar bik tanış, bik tatu kişiler. No etkeyinin anın bir gadeti var, mine hotan kadışın kure bile ol. Mine hürmeti var anın hotan kadına. Yarayeli belekegene bolsam da irat bulganmın, hotan kadışı toğuk şüklesen de bitmeli tügül diyor. Mine enkeyinin işin kure bile. Enkeyde etkeyini bir de biterlep yaşamadı. Сәхия һәм Нәдип Рафиковлар кебек парларыбыз безнең бик күпләребезгә үрнәк булып торалар. Бүгенге яшьләребезгә алар беравыздан сабыр булырга кирәк дигән фикерне җиткерделәр. Сабыр итү кирәк була инде барыбер да. Тормышта. Нигә булмасын? Юкка барга. Түдәргә. Берсәң булмай. Бар авыр чаклары булды инде. Ул бит шомагына бармай инде. Хәзер менә тормышлар бик рәхәт. Менә бу тормышларны инде без күрмәдек бит инде мондый рәхәтләрне. Ират хуҗа була тиештерде. Хатын жол куяга тиештер. Шул татулык. Татулыксан бар да була. Бәхетле кешенең өе нурлы була диләр өлкәннәребез. Бу сүзләрнең дөрес икәнен ышанып кайттык Дусай авылыннан. Сәхия һәм Нәдип Рафиковларның моннан 66 ел элек кабызган гаилә учаклары әле бүген дә бар өйләрен җылытып нурга күмеп, бәхет өләшеп яна. Бу нурлы өйнең учагы озак еллар шулай балкысын иде. Фәрдә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.